Исәнмесез Хаят онлайн сәхифәсендә атналык вакыйгаларга күзәтү ясарбыз. 1 апрельдә театр коллективлары арасында Идел-йорт фестиваленең төбәк-ара конкурсының зона туры старт алды. Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарының иҗат коллективлары үз җимешләрен жюри әгъзаларына Алексей Батталов исемендәге Бөгелмә Рус дәүләт драма театры сәхнәсендә тәкъдим итте. Татар мәдәният үзәгендә эшләп килүче халык театры ел саен бөгелмәләрне яңа премьера белән сөендерә. Быел алар Туфан Миңнуллинның Гөргөри кияүләре спектаклен сайлаган. Бөгелмәнең тагын бер коллективы ул Татар Тимескәй авылының Хыял халык театры. Алар фестиваль өчен Туфан Миңнуллинның Әниләр һәм бәбиләр спектаклен сәхнәләштергән. Жюри әгъзалары Бөгелмә коллективларының чыгышын югары бәяләде. Сөт җитештерү күләме буенча Бөгелмә районы республикада 35-нче урында. Бездән соң Спас, Әлмәт, ләкин Бөгелмә хуҗалыклары исемлектән төшеп калырга җыенмый. Өскә күтәрелүнең ышанычлы планын төзегәннәр. Алга омтылышны матди ярдәм белән куәтләп торалар. Республика крестьян-фермерлык, шәхси һәм зур хуҗалыкларга акчаны жәлләми. Тик әлегә Бөгелмә үз район халкын да сөт белән җитәрлек дәрәҗәдә тәэмин итә алмый. Сөт мәсьәләсе бик четерекле тема. Кайсы Бөгелмә хуҗалыгы алдынгы, бу хакта тулырак безнең сайтта укый аласыз. Бөгелмә районында заманча кибетләр барлыкка килә. 31 март көне авыл җирлекләрен беренчел кирәк булган товарлар белән тәэмин итү республика программасы буенча Чирков авылында комплекслы хезмәт күрсәтү пункты ачылды. Бу әлегә Бөгелмә муниципаль районында мондый форматтагы беренче кибет. Икенчесе быел Елховка авылында торгызылачак. Чиркова, Елховка кебек кече авылларда чиратлап кибетләр төзергә планлаштырыла. Бөгелмәләрне кар ыргытуда катнашырга чакыралар. Бөгелмә муниципаль районы территориясендә санитар чистартуны тизләтү максатыннан район башкарма комитеты барлык хезмәтләрне күп фатирлы йортларда яшәүчеләрне үзләренә беркетелгән территорияләрдәге карны көн саен ыргыту буенча мөһим чарада катнашырга чакыра. Әйдәгез бергәләп урамга чыгып, карны таратып, яз килүен якынлаштырыйк. Россия Эчке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы бүлеге хәбәрсез югалган Павел Алексеевич Калачевны эзли. Ул 1979 елның 5 мартында туган, Бөгелмәдә яши. 2017 елның 5 маенда Гафиятуллин урамы 44 йорт адресындагы өйдән чыгып киткәннән соң кабат әйләнеп кайтмаган. Билгеләре: буе 175-180 см чамасы, ябык гәүдәле, куе сары төстәге туры чәчле, түбәсе пеләшләнеп тора, каңгырт күзле. Аерым билгеләре: муенындагы җөе бар, башында да күп санлы җәрәхәт эпилепсиядан интегән. 2017 елның маеннан соң Павел Калачевны күрүчеләр яисә аның турында нинди дә булса мәгълүматы булган гражданнарның 66502-69602 телефоннары аша шалтыратулары сорала. Коррупция дигән афәт. Бу турыда нәни яшьтән үк белеп тору кирәк. Авылның киләчәге һәм бүгенгесе шәхси фикер. Булар хакында сез Бөгелмә авызы сайтына кереп укый аласыз. Безнең белән булыгыз. Кабат очрашуга кадәр.